Selam selam dostlar. Bir hafta ötüp de gitti. Efirde jırlok tapşırığı. Hemen onun alıp barışsa Firdevs Cemayev. Aynı sizden bilen bizden bilen Kazan'ın eng şap eng tika DJ Emil. Benim Kırım'da. Neşe tapşırık çırıp birinci tapkır ilaga biz şunday ağır situatsiyaga benim Kırım'da iş şiver kız. Onlar bilen yakınlarak tanışıp ötük. Birinci oyunçumuz Ravşaniye Mesharapova. Yakınlarak tanışıp için iktibar ekranlarga. Ravşaniye Mesharapova Оренбург şəhərindən 3 yaşdan jırlay, muzika məktəbində oxugan. Onları 2015 yılda Qazan Federal Universitetinin vokal bölügi boyunca tamamlagan. Kitaplar okurga yarata, xəyalları bilen ortaklaşmış, çünki alар şınğa aşmasqa mümkün. Ravşaniye aralashuvchan, özüsündə эшләргә yarata, бар нәрсәне уйлап эшләй. Үзен өстен куючы алдашучан, эре кешеләрдән ераграк торырга тырыша, килкегә калудан курка. Девизы бер качанда шигенмәскә. Равшания Mesharapova. Равшания. Привет. Исәнмесез? Сәлмесез, хәлләр ничек? Аллага шөкер. Мен сиңа баштан Равшания дидем. Равшания, шундый матур исемнәр. Минем чыннан да бик якын дус кызым бар. Аның исеме Равшания. Сен дөресен әйткәндә ул кызга бик катышагансың. Сиңа гел Равшания гына дип әйтәсе килә. Шуңа күрә ачуланма, Равшания. Senin talantını biz biliriz. Şundan da 14. yılda yalışmasam sen hele Filarmoniyada solni konsert koygan idin. Vahapov isminde sen laureat. Ders bit. Sen bik talantlı şiver kızlarımızın birisi. Mene bugünkü günde sen sadik taşıysın. Әйе, музыкаль руководитель булып. Әйе, музыка җәксе булып эшлисең. Nige sen gastrol turmuşuna basmadın? Şunday zor talant bilen. Bu benim oyum gına, eytəli. Neler sana arkalı çıta yollarında, elle üzündən keyfin bitti mi? Elle köngülün çıktı mı? Dürüst әйтәсез, менә кайфым әзрәк генә утырган шул диплом эшемне яклаудан соң садикка кирдем эшләргә. Нигә keyfin oturdu? Neler мәҗбүр итте keyf шулай төшәргә? Белмим, ничектер менә концертлар юк булган чакта, ничектер үзеннән үзе ул шулай килеп чыкты. Концертлар юк булган чакта концертларны артист үзе ясый түгелме соң? Мин бит әле зур артист түгел. Юк, беркем дә зур артист булып тумый. Сезнең талантыгыз бик көчле. Мин өметләнәм, мин көтәм. Аллаһ теләсә Казанда гына түгел, барлык районнарда, авылларда, шәһәрләрдә Равшания Mesharapova дигән исем, афишлар мин күрермен дип уйлыйм. Амин, шулай булсын, рәхмәт бик. Равшания Mesharapova. Икенче уенчыбыз. Шулай матур, сипер. Кара кашлы, киләчезле, Актаныш кызы Гүзәл Гыйбадуллина. Yakınarak tanışıyoruz şimdi iktibar ekranlarga. Гүзәл Гыйбадуллина җәй аенда Актаныш районында туган, шунда үскән. Әлеге вакытта Казанда яши. Киевдә үзе эшләгән өлкәдә алыштыргысыз белгеч булу аның төп максаты. Буш вакытларында төрле текстларны русчадан татарчага тәрҗемә итә, тәмле ризыклар пешерә, татар эстрадасының җырларын тыңлый. Гүзәл үз сүзле, ышанучан һәм аралашучан. Уйламыйча эшләгән гамәлләр, пирсинг һәм тату ясату. Кеше әйберләренә кагалырга яратмый, чөнки кичкенә чагында балалар бакчасыннан уенчык урлап кайтканнан соң әнисе каты әрләгән. Иҗат белән шөгыльләнгән, аңа вакытында акчасын да жәлләмәгән барлык кешеләрне хөрмәт итә. Девизы: дөньяны үзгәртәсең килсә, үзеңнән башла. Гүзәл Гыйбадуллина. Гүзәл, сәлам. Сәлмесез? Хәлләр? Бик яхшы. Актаныштан килдеңме? Казанда торасыңмы? Казанда торам. Казанда торасың, эшлисең? Эшлим. Кая эшлисең? Министрлыкта масса күләм мәгълүмат чаралары бүлегендә белгеч булып. Güzel, benim tata nичек дип әйтим инде, кошап та киттем инде. Менә монда уйламыйча эшләгән гамәлләр бер синең һәм тату ясату дигән. Булды. Нигә уйламыйча?
Ул үзенә бер матурлык түгелме соң? Моторлык димәс идем инде. Була бит бала чагаларның башына нәрсә керсә, әти-әнисеннән шуны мәҗбүри аласы килә. Минем дә шулай 18 яшь тулган, ләкин балалыктан чыкмаган булгандыр инде. Бардым да ясаттым беркемгә бер нәрсә әйтмичә. Үкенәсең. Юк, үкенмим. Кайбер вакытта олы кешеләр алдында уят булып кына куя. Уят булып кына куя. Ярар, менә кайбер вакытта мин кызларда шулай кулларында роза чәчәкләре күрәм, төрле тату рәсемнәре күрәм. Миңа әйтсә киресенчә, ничектер матурлык бирә кебек. Мин кичкенә вакытта хыялланганым күкрәгемә мәчет ясатырга дип, аннан әйттеләр, ярамый дип. Шуңа күрә инде бу миңа җитсә үзенә бер матурлыктыр дип уйлыйм. Ансы инде ярар. Иҗат белән шөгыльләнгән, аңа вакытында, акчасында жәлләмәгән барлык кешеләрне дә хөрмәт итә дигән. Иҗат белән шөгыльләнер өчен акча күп кирәкме, юкмы? Әйт әлдерс. Минемчә күп. Җыр яздырудан башлап, олы сәхнәләргә менер өчен бик күп акча кирәк. Менә син ничек дип уйлыйсың? Әгәр дә менә җырчы хыялланам дисә, акчасы бар ди аның. Зур сәхнәгә менер өчен күп акча кирәк. Әйт, примерно гына. Сан белән әйтергәме? Пример, менә ничек дип уйлыйсың? Синең уең буенча. Аннары мин үземнекен әйтәм. Клибы бар димә бу кешенең? Юк, берәр дә юк. Җыры да юк, клибы да юк. Менә мәсәлән, студент укып бетерде, ул хыяллана җырларга. Әзрәк кенә тавышы булса, берәр баштарак башларга 5 миллион. Татбишне. Татбишне дөрес. Әгәр дә иҗат юлына басам дисәң, шунда 5-7 миллион акча кирәк, шунда киеме, телевидениесе һәм башкасы. Шуңа күрә мин уйлыйм, теләгән кеше һәр вакытта тормышка үзенә теләгән ирешер дип уйлыйм. Гүзәл Гыйбадуллина. Өченче уенчыбыз Казан кызы. Шулай балай патша кебек, падишах кебек утыра. Гүзәл Зайнуллина. Якын танышуш және игътибар экраннарга. Гүзәл Зайнуллина Казан шәһәрендә туып үскән һәм әлеге вакытта шунда ук яши. Кияүдә зәркән эшләнмәләре кибетендә хезмәт куя. Гүзәл аралашучан, мәрхәмәтле, тормышка шатланып яшәргә ярата. Уйламыйча эшләгән гамәлләре юк. Барысын да планлаштыра. Бала чактан ук җырлый, беренче чыгышы балалар бакчасында булган. Бүгенге көндә дә җырдан аерылмый, ләкин музыкаль белеме юк. Яраткан җырчылары Гүзәл Уразова һәм Илдар Хакимов. Девизы һәр вакыт алга. Гүзәл Зайнуллина. Гүзәл, исәнмесез? Исәнмесез? Хәлләрегез ничек? Яхшы. Яхшы. Менә син кибеттә эшлисең, алтыннар сатасың, көмешләр сатасың. Әйе. Син үзең дә бриллиант кебек шундай чибәр, бик матур. Рәхмәт. Дөресен әйт әле, менә егетләр күбесе сүз кушамы, юкмы? Дөресен әйт. Юк. Алар бит инде товар артыннан киләләр. Аха. Шул товарны алалар да китәләр. Бер матур сүз дә әйтмиләрме? Кай вакытта булгалыйдыр инде ул. Ну, теге бәйләнеп, танышабыз әйдә дип, номерыңны бир дип, аның кадәр, бәйләнгәннәре юк, потому что чөнки мин эштә. Булганы бармы? Менә берәр егет керә кибеткә, сине ышата һәм сатып ала. Мәсәлән, сырый сездән кайсы хатынга, мәсәлән, кызга кайсы языкны алып бирим сезгә, кайсы эши дип юри алдыра да һәм сезгә бүләк итә. Без ала алмыйбыз. Юк, андый хәлләр булганы бармы, юкмы? Мин эшләгән шушы вакыт арасында әле булганы юк. Булганы юк әле, яме. Но бүгенге тапшырудан соң мин уйлыйм, иртәгә кибеткә сатырга барганда сиңа барсы да алтыннар бүләк итәр дип. Ярар, җырларга яратасың? Әйе. Яратасың. Мин сиңа уңышлар телим. Гүзәл Зайнуллина. Дуслар, сез дә үзегезне безнең тапшырудан сынап карыйсыңыз килә икән. Экранда язылган электрон адрескә үзегезнең видео язмагызны, аудио язмагызны һәм фотосурәтегезне җибәрегез. Бәлкем сез дә нәкъ минем каршыда шу сәхнәдә басып торырсыз. Мин сезне көтеп калам. Һәм кызлар, беренче раундны башлап җибәрәбез. Уен тәртибе буенча
Şiir atlap, hazır en birinci Ruşaniye sinen başlayıp jiberemiz. Her birinizge şarkı oynatıla. Siz ol kiyini baştan tanıysınız. Eğer jırның isimin hem jırçının kim jırlağını aytsanız, ol vakitte sizge bir bal berilir. Eğer de jırçınlığına yaki jırның isimini aytsanız, ol vakitte bal sana almayı. Anlaşıldı? Bargıda oңышlar, Ruşaniye bismillah aytып sinen başlayız. Haniye Ferki kışkı şiye. Haniye Ferki kışkı şiye. Yollarını da yedekleşip yalan paralarını da sen bitmeyin bugün şiyen deydin. Kış gününde pişken şiyen. Şu derakat kızlar yanında bir birge. Hey, aferin. İldar Hakimov. Evet. Hazretim. Dengege yeneşimde kolam. Bu dünyada kişiye nerse gerek? Süyü, muhabbet. Hem? Okşa. Ruşaniye. Şayarı beyteminde. Ey canıyım nişli olam, seni saklap nazlap yaşavga deyip, mengege yeneşinde kolam. Aferin, Ildar Hakimov sen bakıtı bunlar için jırlap görsetti. Canıyım nişli olam, seni saklap nazlap yaşavga mengege yeneşinde kolam. Devam edemiz. Rizida Şerefiyevi bir tutarıp koradım. Rizida Şerefiyevi bir tutarıp koradım. Aferin. Ruşaniye senin karadın. Kelledik nazlarım, o nurları alıp geldim minga suyu nazlarım. Ay. Ruşaniye. Senin bile kızık tügül oynarga. Varsın da bildim alay, uylap taptırıp olmayı. Yarar, aferin. Hele bulay, benim tapşurda bulay jırlarına söyleyenler yok idiler. Güzel, devam edemiz. Salavat. Yangır yava. Karılar yava tınğına. Salavat Fatih'e karlar yava tınğına. Bışıp gelirken yanarma. Devam edemiz. Muhabbetning so'ng'atini Also Bilxanova. Also Bilxanova muhabbetning so'ng'atini. Aferin. Baxıt bir yana parım. Soңғы күні мәхәббәтнең син бәхетле, мин бәхетле, сөйгәләр итте бездән бары. Aferin, devam edemiz. Jırla. Kıyoşka. Jırla. Үрелеп kızara şiye. Şiyeler jırı kim jırlay? Haniye Ferki tügül indi. Salavat abay. Kıyoşka. Үрelep. Arşa yegeti oğlum. Oydar Galimov. He? Oydar Galim. Yok. Gıdan başına. G. Ber. İki. Yok bilmiyorum. Abdülfettafin. Yürelip kızlara şiyeler. Sizike var kilgen diyeler.
Keyifini bitirmeybiz. Güzel. Bunda iki güzel bitelim. Güzel Zeynolina, sen köşemiz. Su boyunda uşak yana, jırның ismi. Su boyunda Zühre Şerefiyeva jırlamayım onu. Zühre Şerifulina. Zühre Şerifulina. Su boyunda uşak yana, kim kalbızgan uşakны, düşsem eğer su boyuna, tabarman kök balaşakны. Aferin, devam etemiz. Sen aşıkma meni yuğaltırga. Nişik başına olacak en birinci. Ninna ninna ninna. Nindir şişek isim var anda. Adam başına. Abağa. Abağa şişek. Abağa. Kim jırlay? Aydar Galimov. Aydar Galimov abağa şişek. Şeşe vatsa da sen aşıkma mini uğratırma yollarımda hile ortun yatsa da. Aferin, devam etemiz. Basılmadı yürek sağışım. Güzel Urazova jırlay. Sahralarga Yok. Büyük tauga menip bir jırladım. Sahralarga gitti tavuşum. Sahralarga gitse de tavuşum. Basılmadı yürek sağışım. Başlap jiberer şol jırına. Nişik başına o? Na. Nigeden başına? Nige bulay aşkınasın yürek? Nige bulay aşkınasın yürek, aferin. Sahralarga gitti tavuşum, sahralarga gitse de tavuşum, basılmadı yürek sağışım. Aferin, şulaydır bizim birinci round. Tamam. Dizgine netice sağlamız. Ruşaniye, İşbal, güzel. Gıybadulina, bunda iki güzel. İki bal, hem güzel Zeynolina, İşbal. Kısa gana reklam aldığından üzümüzden gidip sponsorumuzla tanışıp ötemiz. Біздің спонсорымыз Жужо рестораны. Бұл Казанның уникаль ретро-площадкасы. Кеш мұнда ең қызығы башына. Тыйылғысыз ойын-күлікке, дискотека, тематик вечеринкалар кем көңілге хуш танышулар, ең мөһиме тәмле ішімлік ашамлыклар. 24 сәгатьлек кайф Жужо барда. Корсын, бірінші этаж. Көбірек информацияны ВКонтакте официаль төркемендә, Instagram аккаунтында һәм Корсын сайтында карый аласыз. Жырлау кітап жырының екінші раундын башлап жібереміз. Қызлар, сіздің біле ойнарға шындай рәхәт. Шәке бірінші раундта ауызымды да ашып үлгере алмадым, сіз барлық жырларында жауап бердіңіз. Екінші раунд әзірек оларақ. Экранға иқтибар етіңіз. Экранда көресіз жеді шапмақ. Бұл біздің танылған бір жырдан алынған бір жемле. Her bir şapmak içinde bir söz. Şirat boyunca Ruşaniye senin canın tilegen sonunu aşarsın. Ol sözge bağışlanan bir jır jırlısın. Eğer jırlay alsan sana 2 bal verile. Eğer jırlay almışa kendeşin jırlasa ona 1 bal verile. Eğer de indi sen gümümen cümleni tanıp, jırını tanıp jırlasan sana 3 bal verile. Hem sen gümümen ikinci roundның tip jüngüşsü bulasın. Etirge gerek şunu, kaçtadır son aslında kızıl ut yana. Men bilmem. Şuna göre kızıl ut yansa, kızıl ut yandırsan, oyun avtomat bilen kendeşine küçe.
Жаның не десен тілей? Әйдәгез беренчедән башлыйк. Кел біріншіден. Ул. Ул сыңлы булса да, мәңгегә кайткан язым. Ул сыңлап қайтса да. Аңлашылды, әфәрин, сиңа 2 балл. Девам итәбез. Икенче санны. Телефон дәшми, ул синең тантам, кем соң гаепле? Кайсыбыз? Данайнайнана телефон дәшми. Әфәрин. Девам итәбез. Җидене күңел Җидене. тарта җидегә. Тарта күңел сиздермәдем. Сизді, сизмәді, сизгеш. Башка бер нәрсәдә керми әлегә. Сизү. Сиздем. Güzel. Үшінші güzel. Білмейм, ойлайм әлі. Мәсәлән, сизми деген сүздә татар халық жыры. Микрофонларыгызны қойыңыз. Қойыңыз микрофонларыгызны. Қойсаңыз бірінші әйтті. Кулыгызны көтәрі. Білмей Қалдым, сизми қалдым. Әфәрин! Давам итәбез. Үшінші сан булды. Үшінші сан. Мин. Ул дәшмәгәч мин сиздермәдем. Ну, та-та-та-та-та-та. Мин йөргән яктан, ерак-ерактан. Әфәрин, давам итәбез. Кайсыдыр сан астында кызыл ут яна 4-тәме 5-тәме мин белмәйм, шуңа күрә Рушания күңелең ничек сизә, шушы санны аш. 4-се булсын. 4-нче сан кызыл, наверное, да? Кызыл булса кызлар да Аллага шөкер. Җитте. Аты үземә уят кына. Güzel. Devam итәбез. 5 6 6 5. 6 5. 6 5. 6 булсын. 6. 6-ны алып торабыз. Сиремне. Ул дәшмәгәч мин дә нәнәне. Сиздермәдем. Так, юк. Сиремне сиздермәдем. Сиремне дигән сиремне сир бер. Нинди җыр бар? Гүзәл Уразуның бер җыры бар. Бар шул менә миндә аны. Карыйм әле, монда бер нәрсә микән планшетта. Сир. Сирең. Сир. Синең сирең минем сирем. Дигән җыры бар. Син җырла әйтмә. Бер. Йөрәкләрдә уртак хисләр, серләр булып яшәр. Әфәрин, синең сирең минем. Ашабыз 5-нче санны. Түздем. Ул дәшмәгәч мин дә түздем, сиремне сиздермәдем. Түздем дигән җырга бармы? Юк. Юк. Түз инде. Güzel senin var mı? Yok. Senin de yok. İki güzellik yok. Ruşani senin var mı? Benim bir moşnajır var. İminne tüz indi. Yarar, bir kez bir bilmeyiz sakırı. Yürekke tangılık birmişe ne gittin, yanımdan ne gittin. Күңелләр, нана йөрәкләр, нина түз инде, йөрәгем түз инде. Ладно. Ул дәшмәгәч мин дә түздем, сиремне сиздермәдем. Уйлагыз, кызлар, уйлагыз. Ул җырчының исеме Алсу, фамилиясын әйтмим. Ул җырчы заманында айырылып турай башка җырчылардан, тавышы ул хәзердә айырыла. Ләкин хәзер бик сәхнәләргә чыкмый, инде ул гаилә кора, гаилә тормышында. Ләкин бик матур җырлый. Миндә вариантлар юк. Güzellerim уйлагыз. Кызлар, куйдык микрофонны.
намек берем, кулыгызны көтересіз. Оның киі Зефер Хайреддиновныкі. Аны заманында Зефер абайда жырлап жырлады. Оннан мен еткен жыршы қызымызда жырлады. Ағиділді екі сол. Бірсі қойын, бірсі тол, Ағиділді екі сол, бірсі қойын, бірсі тол. Анда өкенерсің, әйтір сөзің әйтіп қол. Сағынғанда өкенерсің, әйтір сөзің әйтіп қол. Алсу Хисамева әйтір сөзің әйтіп қол. Onu deşmegeş minde düzdüm, Serimini sizdirmedim. Ağidilde iki sol, birsi koyun, birsi tol. Ağidilde iki sol, birsi koyun, birsi tol. Sağınğanda Өкенерсің, әйтір sözün әйтіп қол. Шылайтыр біздің екінші раундның лидер жеңісі Рушания Шарапова. Шылайтыр біздің екінші раунд тамам, тезгіне нәтиже жасап аламыз қызлар. Рушания 14 балл. Güzel Aktanış kızı 4 bal. Kazan kızı Güzel 3 bal. Üçüncü raundga rakip etiniz, bizim bilan birga qolingіз. Üçüncü raundni boshlab jiberamiz. Şiberlerim, güzellerim benim, altınlarım benim, motorlarım benim. Kelib жетті шундай раунд, siz olib kelirga tegish edingiz. Biror jir zo'rlab ko'rsatasiz. Men sizning tomoqlaringizga shok qotib, rahatlanib, mo'ng'ayib o'tirashakman. Ruşaniye, nendey jir olib kelding, nendey repertuardan? Kiyik qozlar eng yaratgan jirimning birsi Rustam Yaxinning. Üterasin ekan sen meni. Rahmat. Жылы yoqqa Türkümleri bilen el birge Qozlar kite biz yakın dostlar Jıyılışıp kildi görüşürge Qozlar aşağı havalarda Sızılıp qala zenger yolları Qozlar küpü gütte düzülüp ötte Unutulmazlık yaşlık yılları Qozlar aşağı havalarda Sızılıp qala zenger yolları Qozlar küpü gütte düzülüp ötte Unutulmazlık yaşlık yılları Yazgı kökrev, dövge şaşkın hisler Şol kişilerini iskedim olmaz Sofka yollar bilen bir kütülgen Yaşlık dostluğumuz yoğalmaz Qozlar aşağı havalarda Sızılıp qala zenger yolları Qozlar küpü gütte, düzülüp ötte Unutulmazlık yaşlık yılları Qozlar aşağı havalarda Sızılıp qala zenger yolları Qozlar küpü gütte düzülüp ötte Unutulmazlık yaşlık
Яман сулап кала күңелләр, козылар китәр, ләкин кире кайтмас. Без кичергән матур бу көннәр, козылар шаһларда сызылып кала зәңгәр юллары, козлар кебек үтә, түзелеп үтә, онтылмаслык яшьлек еллары. Козлар шаһларда сызылып кала зәңгәр юллары, козлар кебек үтә, түзелеп үтә, онтылмаслык яшьлек еллары. Козлар кебек үтә, түзелеп үтә, онтылмаслык яшьлек еллары. Рушания Шарапова уйланып кителгән. Ай, Рушания үтердең. Әллә кая мәхәббәт илендә езеп йөрдең. Шундый матур җырлыйсың. Рәхмәт. Гүзәл, нинди җыр алып килдең? Татар халык җыры «Ай җаны суларда». Татар халык җыры «Ай җаны суларда». Әйдә, рәхмәт. Шишмәләрдә су алганда су чәчрәтте буларга, шишмәләрдә су алганда су чәчрәтте буларга, ай җаны суларда су чәчрәтте буларга. Гөл бакчаларга керәсең, гөлләргә үреләсең, гөл бакчаларга керәсең, гөлләргә үреләсең, гөлгә карым сиңа матур күренәсең, бер гөлгә бер сиңа карым син матур күренәсең, ай җаны күз нурым син матур күренәсең. Чыгып киттем шарасыз, атлар җиктем нишанасыз, чыгып киттем шарасыз. Күрер күзгә зурда түгел, шибәрлеккә чамасыз. Күрер күзгә зурда түгел, шибәрлеккә чамасыз. Ай җаны күз нурым, шибәрлеккә чамасыз. Китәм иштесең итеп йөртермен, бик еракларга китәм иштесең итеп йөртермен. Ай җаны күз нурым, бирче миңа бер теген, абай җаным керфегең, бирче миңа бер теген. Ай рәхмәт, Гүзәл. Шундый матур. Хәзер Казан кызы Гүзәлгә сүзне бирәбез. Гүзәл, нинди җыр алып килдең? Лилия Мулагалеваның җыры җыр кирсен күңелгә. Җыр кирсен күңелгә. Әгәр күңелгә кирмәсә, җырлап булмай. Кертеп карыйм инде. Кертеп карыйсың, әйдә. Рәхмәт. Хисләрдән, иң матур төсләрдән, булганда җыр якын күңелгә. Җыр бит ул яшәтә, картайтмый кешене гомергә. Җыр кирсен күңелгә, һәм калсын гомергә, җырлыйк без матур җырларына. Эх, нинди җыр диеп, соклансын сөенеп, киләчәк кеше елларынан. Җыр кирсен күңелгә, һәм калсын гомергә, җырлыйк без матур җырларына. Эх, нинди җыр диеп, соклансын сөенеп,
Жырлардан жырларға ясын гүл жырларға өтмесін ғұмырлер заяға шешек көк ашылып серпіп нұр яқтылық досын жыр матур жырдың яға жыр кірсін көңілге һәм қалсын ғұмырге жырлайық біз матурын жырларына нинди жыр дейіп сұқлансын сүйініп келешек кіші сыйларына сандуғаш сағышын шишмәлер ағышын алдым мен мұңайтып жырыма Йөрәкләр шатларда ең ауыр шақларда кішіні құтқары жыр ғана жыр кірсін көңілге һәм қалсын ғұмырге жырлайық біз матурын жырларына нинди жыр дейіп сұқлансын сүйініп келешек кіші сыйларына жыр кірсін көңілге һәм қалсын ғұмырге жырлайық біз матурын жырларына нинди жыр дейіп сұқлансын сүйініп келешек кіші сыйларына нинди жыр дейіп сұқлансын сүйініп келешек кіші сыйларына келешек кіші сыйларына нинди жыр дейіп сұқлансын сүйініп келешек кіші сыйларына келешек кіші сыйларына Aferin güzel, sana da aferin. Şolay tirib bizning üçüncü raundimiz tamam kızlar, barınızlar deyip matur jırladınız. Men birgizde de öpkelete olmayayım, şuna göre her birizge menden bir bal. Hazır en ağır iliş, en ağır vakit kelip jetdi. Siz bir-biringizga to'g'ri berasiz. O'zingizga to'g'ri berga yaramay, reklamadan so'ng ko'rasiz, aliga o'zimizning sponsorimiz bilan tam bir tanishib o'tdik. Біздің спонсорымыз Жужу рестораны. Ол Казанның уникаль ретро-площадкасы. Кеш мұнда ең қызығы башына. Тойылғысыз ойын-күлікке, дискотека, тематик вечеринкалар кем көңілге хуш танышулар, ең мөһиме тәмле ішімлік ашамлыклар. 24 сағатлік кайф Жужу барда. Корысын бірінші этаж. Көбірек информацияны ВКонтакте официаль төркемендә, Instagram аккаунтында һәм Корысын сайтында карый аласыз. Жырлау тапшыру ақырына якынлашып келе. Нәтиже ясап алайық. Рушания әлеге вакытта 16 балл. Güzel. Актаныш кызы Güzel 6 балл. Казан кызы Güzel 5 балл. Минем дә тавышым бар. Минем тавыш 3 балл. Кызлар, сіз меңа ішігізді ашайсыз, шуңа көре артық селеп тұрмайым, һәр біріңізге бірер балл. Нәтиже ясап 17 балл Рушаниянікі, Güzel Актаныш кызы 7 балл, һәм Казан кызы Güzel 6 балл. Жырлау тапшыруының лидер жүгісі Рушания Мышарапова. Келік шақлайым өзіңі. Kızlar keliniz.
Келегіз барыңыз да. Мен сізге көштеріншілер берем. Біздің екінші спонсорымыз Ива Мебель. Толдан ясалған нык һәм эксклюзив кул эшләнмәләре Ива Мебель фабрикасында. Ива Мебель. Экологик чиста продукт һәм кабатланмас дизайн. Фабрика адресы Балташ районы, Янгул авылы. Ива Мебель спонсорынан сізге шундай матур гына сертификатлар. Вот. Һәм инде Рушания Жарлау тапшыруынан сиңа шундай сертификат бүләк итәбез. Сиңа уңышлар. Күлчабыйга кемнәр тамашачылар? Әйтер сүзең бармы? Ниләр телисең син безгә? Сиңа 30 секунд вакыт. Ал микрофоныңны. Әйт сүзеңне. Менә якынлашып килгән яңа ел бәйрәмнәре белән тәбрикләп узасым килә барыбызны да. Күкләребез һәр вакыт аяз булсын, күңелләребез тыныч булсын, бер-беребезне саклап, яклап яшик. Өйләребездә һәр вакыт иман нуры булсын. Рәхмәт бик зур сезгә. Бик зур рәхмәт. Кызлар, сезне ташыйсы килми. Сезне җибәрәсе килми. Кире борылганда кире борылып киләсе килә. Китеп барганда кире борыласы килә. Шуңа күрә җырның исеме дә Борыл әле кире борыл әле дип атала. Сезнең өчен җырны поехали. Әгәр дә үзегезне безне тапшыруда сынап карыйсыз килә икән, экранда язылган электрон адреска үзегезнең аудиоязмаларыгызны, фотосурәтләрегезне язып җибәрегез. Бәлкем сез дә минем янымда басып торырсыз. Көтеп калыгыз. Sezmedin mi yürekli başım Bu dünyada minim seni izlep Şakırımlarını uzap kileşim Bir gelip Bırılalle giri bırılalle Min de seni karşı atlarmın Tatlı görmek yazmış bile gitken Mekabettin izgi kokların Bırılalle giri bırılalle Şatlarımın Tatlı görmek yazmış bile gitken Mekabettin izgi kakları Tanrı diye uzatıp kaldı dallar Yol görsetti bir yıldız kabınıdı Yollar uzıp gile Min bitsini izlep sağınıdım Bırıl elle giri bırıl elle Min de sima karşıtlarımın Kapıyı görmek yazmış bile gitken Mekabettin izgi kokları Bırıl elle giri bırıl elle Min de sima karşıtlarımın Kapıyı görmek yazmış bile gitken Mekabettin izgi kokları Hatta kızlar yanında Sağılmasıyı deyip deşti köngel Karaşından jiller tügüldü Sindir diyen ilim mekabbetim Elleğinde ol senin tügülme Bırıl elle giri bırıl elle Min de simma karşı atlarımın Tatlı görmek yazmış bile gitken Mekabettin izgi kokları Bir gele Bırıl elle giri bırıl elle Min de simma karşı atlarımın Tatlı görmek yazmış bile gitken Mekabettin izgi kokları Tatlı görmek yazmış bile gitken Mekabettin izgi kokları Kızlar, izleyenlik sağlık dileyin. Her vakit arkadaşlar şiber olup yaşayız. Jırlav kitap şuruna gidip kalalım. Rahmet.
Sağ olunuz, келесі шырашыларға kadar.